Алтын Йолдыз исемендәге татар яшьләр клубы 1997 елдан бирле эшләп килә. Безнең клубның максаты татар яшьләрен берләштерү, аралаштыру, татар телен һәм гореф-гадәтләрен саклап калу. Без төрле юнәлешләрдә эшлибез һәм үсеш алабыз. Матди ярдәм безнең эшебездә иң мөһим урынны алып тора. Активистлар даими рәвештә картлар һәм балалар йортына йөриләр. Картлар йортындагы әби-бабайларга һәм балалар йортында торучы балаларга бик күңелле булды. Чөнки нәкъ менә шул кешеләргә гади кеше игътибары бик мөһим. Татар яшьләр клубы ярты елга бер тапкыр исемдәш газетасын чыгара. Кайда алдагы киләсе клубның чаралары, узган чаралар турында хисаплар, шулай ук хәзерге заман татар яшьләренең борчыган темалары яктыртыла. Милли мәдәниятне саклау ул безнең иң төп вазифаларыбызның берсе. Милли җыр-биюләр мәдәниятебезнең иң якты күренеше булып тора. Алтын Йолдыз исемендәге татар яшьләр клубында татар бию коллективы Айда һәм татар җыры ансамбле Мирас бар. Җайга салынган эш безнең төркемдә чараларны ышанычлы оештырырга һәм үткәрергә булыша. Клубтан тыш аралашу кебек берни дә якынлаштырмый, дуслаштырмый дигән уйдабыз. Еш кына өстәл уеннары, караоке кичләре, җәһәт татар очрашулары уздырабыз. Ел саен татар шашлык бәйгесе үткәрелә һәм апрель аенда татарлаштырылган 101 уены оештырыла. Таза милләт, көчле милләт. Шул исәптән безнең клуб спорт ягыннан да үсеш ала. Даими рәвештә без волейбол уйныйбыз, шулай ук үзебезнең татар футбол төркеме бар. Без үзебез өчен әкренләп спортның яңа төрләрен ачабыз. Хәзерге вакытта ул страйкбол һәм лазертаг. Татар яшьләр клубы Алтын Йолдыз, Новосибирск өлкәсе татар мәдәни үзәге һәм төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте өчен өметле терәге һәм таянычы булып тора. Без шулай ук татар кызы, татар егете, Себер Сабантуе, Себер йолдызлары һәм Себер шәһәнәсе кебек чараларын оештыруда катнашабыз. Моннан тыш, мәдәни чараларын оештырыр өчен безнең активистлар ел саен грантларга язылуларда катнашалар. Быел без балалар профиль сменасы милләтебез хәзинәләре Себер сандыгында һәм Себер татар яшьләре фестивален уздырыр өчен грантлар аттык. Инде без 9нчы ел рәттән бүтән Себер яшьләре яраткан фестивален уздырачакбыз. Бу бит яшьләр белән оештырылган бердән-бер чара һәм дә Урал якларының яшьләре өчен. Фестиваль Новосибирск өлкәсе һәм Татарстан Республика Мәдәният министрлыгы, Новосибирск мэриясе, Федераль милли мәдәни татар мөхтәяре һәм Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәмендә үткәрелә. Фестивальнең программасы һәр ел саен үзгәрә, әмма гореф-гадәтле чара булып кала бу татар яшьләренең актуаль темасы өчен түгәрәк өстәл, актер осталык буенча мастер-класслар, җыр дәресләре, татар биюе, татар теле, спорт һәм мәдәни күңел ачу. Әлеге мастер-классларны үткәрү өчен Татарстан Республикасы педагогларын чакырабыз. Быел Себер татар яшьләре фестивале сентябрь аеның 22-сеннән 25-нә кадәр үтәчәк. Без сезне түземсезлек белән үзебездә көтеп калабыз.